صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hurmatli video topshiruv qarovchilar. Subhanallohi va bihamdihi subhanallahil azim. Allohumma solli va sallim ala nabiyina Muhammad. Kalendarimizda Rabiul Awwal oyi bor. Suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning tug'an oyi. Şuşu oy mübarek bulsun. Allah Teala'nın qo'shqanin, suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning qo'shqanin umr bo'yi ko'tarib, turg'izib, sunnatlarini o'tab yasharga nasib etsin Alloh Teala. Biz sizga oktyabr oyining video jurnalini taqdim etamiz. E'tibor bilan qarag'iz. Oldagi bir necha minutda Qoybosh avulida ulkanlar jiyilishi. Әлки авылында өлкәннәр көненә багышланган чара. Буа мөхтәсибәте изгелек кыла. Мәдрәсәбездә кичке укулар башланып китте. Мөхтәсибнең эшлекле сәфәре. Мәдрәсәдә акция. Госман мәчетенең 25 еллык юбилее. على طه رسول الله صلاة الله 1 октябрь көнне районыбызның Койбыш авылы мәдәнияте йортында өлкәннәр көненә багышланган бик матур кичә булып үтте. Җыелышта Үзәк мәчет имамы Рөстәм хәзрәт Хайбуллин, 8-нче мәхәллә мәчете имамы Шамил хәзрәт Валиуллин катнаштылар. Рөстәм хәзрәт буа мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасановның тәбрик сүзләрен җиткергәннән соң вәгазь сөйләде. Инде алып барган насыйп әйләсен, халкыбызга хезмәт итү ул зур саваплы эш. Дин әйтә, ватанны сөю иманнан, сезне Аллаһ Тәгалә ошбу туфракта яратты. Сезне җир йөзенә сөрдем, һәрберегезне туган туфрагыгызда яратты. Менә бу ашаган ризыкларыбызга шөкранә кылыгыз. Һәрбер алган нимәтләрегезнең кадерен белеп, тигезлектә Аллаһ Тәгалә хузурына кайтканны да уйлагыз, тигезлектә яшәп, гыйбадәтне дә онытмагыз ди. Мәҗлисне оештыручыларга, авыл имамы Назим хәзрәткә, районыбызның мөхтәсибәте исеменнән олуг рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бу бик хак сүзләр. Аллаһ Тәгалә тоже шулай үзенең Коръән-и Кәрим китабында yazıp әйтеп калдыра. Ата-анагызны хөрмәт итсәгез, мин сезне хөрмәт итәрмен ди. Әгәр дә сез ата-анагызны өлкәннәрне хөрмәт итмәсәгез, аларны рәнҗетсәгез, мин дә сезне рәнҗетермен ди. Менә нинди хак сүзләр. Җәмәгать өлкәннәрне, ата-аналарны хөрмәт итик. Мәрхүм булганнарга безнең дуаларыбыз барып ирешүен теләп дуалар кылыйк. Ошбу газиз авылда Койбыш авыл зиратларында дәфн ителгән мәрхүмә әти-әниләребезнең, абый-апаларыбызның, кыз туган, ир туганнарыбызның, ошбу мәчеткә йөргән барча дин кардәшләребезнең мәчетнең нигезенә садака салган, сездән бездән өмет иткән, ошбу мәбарәк изге мәҗлесләрдә кулларын күтәреп амин дип дуа кылып утырганнардан өмет иткән барча арвахларга да укылган кәлами шәрифләр рухи ризык булып, җәннәт бүләкләр булып берсен иде. على طه رسول الله صلاة الله Шул ук көнне Әлки авылы мәчетендә шулай ук өлкәннәр көненә карата мәҗлес булып узды. Рөстәм хәзрәт буа мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасановның тәбрикләү сүзләрен җиткерде. Авылда озак еллардан бирле имам вазифасын башкарып килгән, шушы көннәрдә 90 яшын тутырган Тәлгат хәзрәткә мөфтиебезнең мөфтият медален һәм мөхтәсибебезнең рәхмәт хатын тапшырды. Авылның имамы Әлфит хәзрәт Фәттахов кунакларга рәхмәтләрен әйтте. Мәчеткә һәр даим ярдәм итүчеләргә мөхтәсибәт исеменнән рәхмәт хатлары тапшырды. Бөтенегезне беренче өлкәннәр көне белән котлап китәсем килә. Һәммәләрегезгә дә исәнлектә, саулыкта биргән гомерләрне матур иттереп, балаларның рәхәтен күреп хәсиятендә
Tigizlikte aldığı günlerimizde hemmelerimize Rabbimizden şefakatini görüp yaşarıya yazsın. İlk günlerimiz imin, ailelerimiz tigiz tatlı bulsun. Sizge zak yıllar bu yerki Avula mahallesinde İmam Fatih vazifasını öter. Mahalle halkı bilen bir fikirde bulganımız için Allah rahmetlerimizni bildiririz. Bu muhtasibeti isminden, şahsen isimden sizni 90 yaşlı jubileyiniz bilen tebrik etemiz. Dinimizge kiritken erişigiz, her şak bizning bilen birge buluğuz, mahalle turmuşunda aktif iş alıp baruğuz için sizge ihtiram bilen rahmetimizni jetkiririz. Müfti Hazret'ten medal, Kamil Samigulin Hazret'ten bu semine ihtiram izge tilekler bilen İlmir Hazret Hasanov'tan bizning imam muhtasib. Bu semine medal Müfti'den bizning Kamil Hazret Samigulin'den. Tamamdır mı? Yaramın yaptan parap paralı. Bir gıybet buldu. Talgat abi tübetli kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Şundan şereflisin Talgat abi. Bütün 8 vilayetinde birga men xizmat etdim endi. Siz barig'izda meni bilasiz, men barig'izda bilam ne aytgandek. Bir endi davrash bo'lmadi, alhamdulillah shukr. Meni o'zingiz mana shekilli ko'radiriz. Men sizni butun tug'anim, opam shekilli ko'radim. Har qaysi mana ishda. Rahmat sizga, har qaysigizga bek zo'r rahmat. Ishonsiz, shodlik bilan tinchlik yashaysiz. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. Bugün mübarek günlerde okulan kelami şeriflerinin ecirleri, savapları, üzerine bir cennet bilekleri bulup varsın. Ruhları şad bulup, ko'ngilleri tinch bulup, razı bulup yatsınlar. على طه رسول الله صلاة الله 3 oktyabr Buam muhtasibati ham shaharimizning masjidlari birlashib, rayonimizning qortlar yurtida yashovchi ulkanlarga bo'lak bo'lsin deb qishqi uyuqboshlar taratdilar. Hojilar masjidi imomi Fahim Hazrat Suleymanov ulkanlarga o'zining nasihatlarini yetkirdi. Muhtasib Ilmir Hazrat Hasanov ismidan tabrik so'zlarini aytdi. 60'lar mahalle var, 60'lar mescid. Nasıl mescidlerinin yetekçiliği muhtasibat deb ataladi. Mektasibimiz İlmir Hazret Hasanov bugün okulda ol, Bulgar'da akademiyada okuyor. Yüz isiminden bana sizlerge selam iliştirdi inşallah. Barım indi sizlerin tebrikler, bana mektasibet tarafından irlerge ve hatınlarga da kışkıga bana sistemli naskelar. İnşallah ayağınız yolu bulsun. Bismillahirrahmanirrahim. Giyigiz, rahatlanıp, rahmetli olup yaşayız inşallah. Bu muhtasibet isminden sizge isenlik, sağlık, tazalık tileybiz. Hem de şu internet yurtunda işlevçilerge Allah Teala'nın rahmetleri yavsaydı. Sizni qarab terbiyelep turgan için. Siz indi tege alalar deyip de partaytası da kelmey. Siz indi yaş deyip de iteskile, mana şu revişle, her vaqt şunday nurlu, motor yaş bulup qalığız. Sizning indi ağırlıklar turunda işitkeş, gözlerge yaşlar kele, siz aşağı bisken krahmallar, tıyıl babaylar, tıyıl əbeyler, frontni ko'rgan xizmat veteranlari, barıgızda soğuştan soň açlık görüp, indi mana şunday nujada üsken bendeler, üsken şırdağı balalarsız. Birge boluguz, itaatli boluguz, bir-biringizni hurmatlagiz. Mana qizlar da ibet, kollektiv kirgen şokşulay kilip qarşı aldılar, qaragı şip-şista, bütün dünya jalt etken, oşarga şerge rizq bar, bu zo'r şadlık Allah'ın indi bir rahmeti. Qortlar yurti müdiri Razina Raisovna Buam muhtasibatine rahmat so'zlarini yo'lladi. Bizde dibeytliginde 120 kişi yaşap yata. Milletlerge kilgende mene bizning 70% Tatarlar, 30% indi bizning Rus milletinden digen söz. Tam bir kat aytib kitesim kile bizning ikiga bölü digen aybir joq indi. Allah'a şükür, Allah'a şükür. İki millet kişilerine de bizning şartlar tudurulgan namaz oku bölmesi, Rus milletinden kilgen kişilerge indi alarning ayrım bölmesi. Her daim atna sayın bizge indi Rus milletinden kileler mene Kemali İyon atets bizge kilip jeri hem indi Şamil bizne gel körüp hallerimizni bilişip tura. Birge indi ebinler babaylarga da meşitke yürü şartları tudurulgan. Sizge tam bir mertebe İlmir Hazretke
Алла рәхмәтләребезне җиткеребез. Алдагы көннәребездә дә шулай матур, мул тормышларда яшәргә насыйп итсен. Ураза, Корбан бәйрәмнәрен бергә каршылыйк. على طه رسول الله صلاة الله 5 октябрь Буа мәдрәсәсендә кичке бүлек укулар башланып китте. Ашып җибәрү чарасында мәдрәсә мөдире Илмир хәзрәт Хасанов, мәдрәсә шәкертләре һәм дә мөгаллимнәре катнашты. Мәҗлис Коръән уку белән башланып китте. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم ربنا تقبل إنك أنت السميع العليم فتقبل منا إنك أنت التواب الرحيم يا لك من الله bizim oradan yetip ne beraber meleklerine sebepler Rabbim bu şeyde ziyildik arkadaşlar bize maktav seneler eğitip kelin şenayetler okuratın çalışın başladı Rabbim Birinçilərdən bulub Ilmir Həzrət təbrik sözlərini şagirdlərə җиткерде. Мәдрәсә эшчәнлеге белән таныштырып үтте. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Barşa maktavlar Allah subhanahu ve teala'ya bulsaydı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat şeriflerimiz bulsaydı. Elbette g'ilim ul bizni nişete, birinçiden g'ilim ul bizni Allah subhanahu ve teala'ya yakınayta. Biz anna nese şesek de, çünkü namaz okulan vakitte mı ibadetle biz kilebіз, namazga biz kilebіз, eğer de şu namazlarımız bilimsiz bulsa, mesela namazga kilesin, bilesin secde kılarga kirek, bilesin ruku kılarga kirek, bilesin bunu kimgedir anda, может быть kim aldı ardından kabatlarga kirek deyip, ama indi eğer de şunu bilip işlemesen, g'ilimge nigizlenmesen, eğer de mesela kişi namazga basa iken ol şu namazının tertiplerini bilirge deyişdi bile. Şula bit, eğer namazın tertiplerini bilmesen, iğrenmesen, namaz o bir zaryadka formasından getirge mümkün. İnşallah, yani bu indi bölüler, Allah Allah karşında dereceni inşallah arttırır. Şunu bilen Allah subhanahu ve teala cengilikler verip, zihinlerden de arttırıp, şu bilimlerimizni alıp, ders ettirip, kullanık Allah teala nasip etse. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. على طه رسول الله صلاة الله 14 октябрь район имам мөхтәсибебез Илмир хәзрәт Хасанов Буа районы Шәшкап авылы мәчет каршында укулар башлану кичәсендә катнашты. Илмир хәзрәт үзенең насихатында гыйлем алырга бөтен шартларда килгән, хәтта авылда аерым мәдрәсә дә бар диде. Буа мәдрәсәсен тамамлаган шәкертләр булуын да ассызыклап үтте. Мәдрәсәдә иң беренче чиратта мөгаллим сәни, намаз тәртипләре, фикх, әхлак дәресләре укытылырга тиешлеген аңлатты. Инде безнең алхамдулилlah кыз башлана, октябрь башланды. Октябрьдә инде кыз көнендә бездә инде һәрбер мәчетләрдә, районыбызда, районда гына түгел. Республикада инде ул һәрбер мәчетләрдә, мәдрәсәләрдә укулар башлана. Шушы мәчет каршындагы булган укулар мәдрәсәдә инде безнең сентябрьдә башланды балалар белән, һәм инде менә бу кичке бүлектә инде безнең шул ук октябрьдә башланып китте. Но безнең шушы иң беренче, иң зур вазифа намаз, хариф һәм инде әхлак. Ни өчен әхлак? Потому что инде ул харифләрне өйрәнеп кенә, ул бүген харифләрне монда өйрәнә, анасын тегендә чыгып Алла сакласын сүгенергә может, акырышырга может, әрләшергә может. Поэтому яки инде монда харифләрне өйрәнә, уя кайтып намазларны укымаска может. Монда укый намаз, уя кайтып укымый. Аны бит сизелә. Күршеләр дә сизә, анда семьяда да чыга, туганнар да сизә, карале, бу бит мәчеткә җирә, намазлар укымый. Вот шуңа күрә инде хариф намаз һәм инде шушы әхлак дигән дәресләрне әлбәттә иң беренче шул. Һәрбер авылда, менә мәчет тирәсендә мәдрәсәләр бик юк. Монда сездә бар, аның битендә ул давай мәдрәсә ясап куйыйк әле дип кенә анардан гына чыкмаган, әлбәттә, чыккан нәрсәдән, чыккан мохтаҗлыктан, ихтиҗлыктан. То есть кешеләрнең күп булуы, шәкертләрнең күп булуы, инде менә шушы кайбер мәчетләр инде мәчет эчендә генә укыталар, дәресләрне бирә, уларга сыя, җитә. Кайбер мәчетләрдә, мәсәлән, сездә, анасын безнең инде Үзәк мәчете, Мәлик мәчете, Буада тоже янында бер мәдрәсә ясап куйдылар. Тоже потому что кешеләр күп, центральный мәчет булгач, кешеләр күп килә, Аллага шөкер. Группа тоже шулай бүленгән, менә сездә кебек. Сездә дә инде былтыр килеп карадык дәресләрне. Балалар да бар, Шамил килеп төшерде.
Авылның өлкән укытучысы Гөлшат Абыстай Каюмова үзенең кайбер киңәшләрен бирде. Уку юлы дәврендә вагаз-насихатлар сөйләр өчен хәзрәтләр җибәреп торуны сорады. Әңгәмә чәй табыны артында дәвам итте. على طه رسول الله صلاة الله 19 октябрь республикабызда татарча диктант акциясе булып үтте. Безнең мәдрәсәбез дә читтә калмады. Бу чарада Татарстан Республикасының Диния нәзарәте тәкъдиме белән Буа мәдрәсәсенең кичке бүлек шәкертләре дә актив катнашты. Халык язучысы Роберт Миннуллинның «Мин кулыма китап алдым» текстын шәкертләргә мәдрәсә мөгаллимәсе Факия Куддусовна Сәлимова белән Буа медицина училищесының югары категорияле укытучысы Гөлсинә Аюповна Шәрәфетдинова укыдылар. على طه رسول الله صلاة الله 26 октябрь көнне районыбызның Шикәр заводы мәчетенең 25 еллык юбилее булып узды. Шара югары дәрәҗәдә әзерләнгән булып, бик истәлекле уздырылды. Шарада вакытлыча муниципаль район башлыгы вазифаларын алып баручы Ранис Рафисович Камардинов, якташыбыз, республика мөфтиебезнең Беренче урын басары Рөстәм хәзрәт Валиуллин, район мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасанов, элеккеге хакимият башлыгы Абделхай Набиуллович Хайруллов, шулай ук мәчетне төзүдә зур өлеш керткән Миннулла әфәнде Кипичев катнаштылар. Шараны ачып җибәрде Шамил хәзрәт Валиуллин һәм Марат Хайбуллинның элеккеге видео тасмалардан җыеп ясаган мәчетнең 25 еллыгына багышланган видеоролик. Аннан сүзне район мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хасанов алды. Ул барлык кунакларны сәламләп, хөрмәт итеп килүче халыкка үзенең рәхмәтләрен җиткерде. 25 еллык тарихка тукталды. Барша мактаулар Аллах субханаху ва таалагә булса иде, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламгә салават шәрифләребез булса иде. Аллах субханаху ва таала ушбу үзебезнең җыелышларыбызны хәерле, мөбарәк кылсын. Инде безнең мәчетебезгә үзенә күрә зур бер тантана, мәчетнең манара куюына инде 25 ел вакыт узды, әлхәмдүлилләh. Әзме ул, күпме ул, әмма ләкин вакыт бара. Менә шуңа күрә шушы 25 ел буе мәчетебез, сахарны мәчетебез дип әйтәбезне, шушы үзебезнең сахарны бистәсе мәчетебез инде эшләп тора, әлхәмдүлилләh. Аллах субханаху ва таала ярдәмен ташламый, иншаллах, ташламады да, ташламый да, иншаллах, инде киләчәктә дә шулай матур иттереп эшләргә Аллах субханаху ва таала насип итсен, иншаллах. Расиховый беренче имам Расиховый минем урамда тора иде. Урамда без балалар белән уйнап йөргәндә гел кара чумада папкасын тотып йөри иде. Без бар бәләнә идек, безне качан мәчеткә барасың син әле дип. Шулай мәчеткә безне китерде ул Равияпа белән имам абый. Мөгаллим Сәни кулга тоттырып рәтә башладылар. Без бергә йөрдек, Рөстәм хәзрәт, Илмир хәзрәт, кая Рөстәм тагын Рөстәм хәзрәт Илсур абыйның братишкасы бергә йөрдек. Илсур абый инде аннары дәвам итте. Безне монда 3-4 малайбыз, менә шул читтә матрасларны куеп, матраслар җәеп, үдән ташып, ашаргап килеп, шунда бер аратна моннан чыкмыйча укып та яттык. Әти бу мәчетне төзегәндә, беренче Фәйм абыйлар белән әти гел сүгә инде мине. Эштән качып мәчеткә чабасың, үдә кирәк калмады, үдә балта калмады, biz мәчеткә ташып, мәчеттә югатып кайтасың дип гел сүгә иде мине. Шушы мәчетне менә матур итеп төзеп чыктык, матур белемнәр алдык. Мин монда йөргән вакытта бабайлар инде күренмәми. Күрше Җиһангир абый, аның белән гел бик матур ниләр укыдык инде, ураза вакытында тәравихлар бик матур укыдык. Шул хисаптан әйтәсе килә бик зур рәхмәт бүгенге бабайларга. Чөнки сез менә вакытында яшь малайларга белем бирү ул бик зур савап.
bu meçte erengen dıgalarını haman alep. Başka dıga erenim bulmadı. Mani nestemin bunda erendim. Haman maniyalarını cimgalarga yerip kavatlap duram. Bik zor işlendiğinde ol. Mani sizin buluşluğunuz bilen bik ders yolga bastırıp ders akıl verdik. Sizge rahmet bik zor. Gelecekte de şulay meçitlerimiz tulup dursun. Şakirtler kilip dursun. Bilim alıp dursunlar. Kişi bitmesin, meçitlerimiz tulup dursun. Sizge bik zor rahmet, sizge isenlik, sağlık. Şuşu vazifanı tağında matur ettirip, tağında zak yıllara barır için. Şu rahmet hatı bizden sizge. Hiçkine Өзіміздің қазірінде мүфтиятыбызда мүфтибіздің Камил Хазіретінің бірінші орын басарын шушы вазифаны алып барушы өзіміздің шәкіртібіз десек те бола, өзіміздің Хазірет десек те бола. Рүстем Хазірет, сізге де сөз иншалла. Әлбәттә, Аллаһу Субханаһу ва Тааля безләрнең ушбу мәчетебезнең барлыкка килүе ул безнең Буа районы өчен бик зур мугҗизави хәл иде. Ник дисәгез, әгәр дә инде бераз гына карасак, бу якта мәчетләр булу теге хыялга килмәгән әйбер иде. Һәм без әле 1989 елына мөмкинлек барлыкка килгәннән соң шул мөмкинлекне кулланып ул вакытта телдә әйткәндә иске мәчет дидек, аңа Наурыз дигәндә исем бирделәр инде. Хәзер ул теге Маликов исемендә да шундый күп төрле исемнәр бирелде. Аны без үзебезнең элекке телебезчә әйткәндә иске мәчет дип бирдек. Бу һәрбер иске түгел инде. Яхшы мәчет, ягъни яңартылышлар үтте. Аның подвалларында укып биргән вакытта каянда теге ниндидер менә бүгенге көнгедә кебек менә әле баягына сөйләшкәндә искә алып утырдык. 8 мәчет хәзер Буа шәһәрендә хезмәт куя. Район буенча 60-тан артык мәчет куя, хезмәт куя. Менә шушы икенче мәчет булу турында хыяллана да алмый идек. 1989 елны алсаң, анда бүтән имамы ул вакыттагы имамнары Камил хәзрәтләр, Касим хәзрәтләр безгә подвалында, мәчетнең подвалында укырга рөхсәт бирү дә безнең өчен бәйрәм иде, гаит иде. Һәр шимбә гаит иде, һәр якшәмбе гаит иде безнең өчен. Елларда мәчетләр дөрестән дә әйтелде бит, ул Буада тезелә торган мәчет ул иң беренче иде ул. Тегесе иске мәчет инде ул бар иде, аны просто инде алып, ясап, ремонтлап, аны эшкә җибәрделәр. Менә бу фундаменттан алып мәчетебез инде Сахаров естественно мәчет ул беренче иде ул вакытта. Һәм инде видеода да күрдек, ул вакыттагы безнең шушы районның башлыгы иде Абдулхан Набиулович, инде улның бераз хатирәләр калгандыр. Ул вакытта юкагына рәхмәганнар, менә яшьләргә хәзерләр матуриттереп мәчетне төзеп. Бу мәчетләрне төзегән вакытта, ул вакытта запрет бар иде. Менә мен эшләгән вакытта Папаста беренче секретарь булып, бер заман карыйм, радиодан азан әйтәләр. Әле партияның кеше вакыт. Ниш араплардан мәдән радио микән кемне булсын. Хәзер диктор әйтә, Нурулла исемле кеше әйткән азанны. Һәр шакырам кешеләрне дә әйтәм, кем кушты моны слушай. Нәрсә булды бу? Ана уйлап торып слушай. Тәлим әйтәм, нужда шей. Әйтсен. Шуннан Нурулланы шакырам да, Нурулла эшлейде умартачылыкта, умарта карый иде. Мәрхүм. Аракны ул вакытта үтерә иде салып слушай. Ташлаган аракны да намазга башка. И моңа әйткәннәр инде давай азан әйт радиодан. Шуннан соң Нурулланы шакырам да, Нуруллага там кем бар монда паста муллалар, кем мулла? Монда мен инде маташам ди. Кая укыйсыз мәдәм җыелышыпсыз. Кая шунда укыйбыз. Ана мәдәм без инде леки мәчетне анда интербаны келде. Алыгы шуны, шунда мәчет җыелыш монда укылыш шунда. Только тошламагыз кышын, тынышка ядык шунда эшләйдегез. Менә бер үтеп барам, манара күтәрәләр шунда һәр уже. Берничә көннән соң. Манараларның биеклеге 2 метр. Нишлисез мәйдан шушы. Моны сез ничек маскара итәсез бу динне слушайте. 2 метр, 3 метр багана куеп. Материал тапмадыр, юк материал.
Тоқтағыз мен айтам, материал кетірелер сізге, ясаңыз законный, неше қошқан дінде, шул қадar бекбекке көтеріңіз мадара. Қазір леш көздері тұран шалтыратам, ол вақытта рация біздің машиналарда, неметкенлі машинасында алып келелі материаллар, бейікліге что болсын, 20 метрінде кем болмасын. Алып келген бұл, екінші келі көтергенде мотор еттіріп, шоннан апаста таралды мәчет салу. Әр ол вақытта партия өзінің күшінде. Бұл мәшіні салған вақытта, әлбәтті, конечно, менің кабинеттен шықпайлар да, слушай. Шықмайлар, тұрабасын көтеріп алмаша шықмай, керпішін көтеріп алмаша шықмай, тегесінен алмаша шықмай, анасының жиям жетекшілері де мәтем, менен башқа, кім келе сізге мәшіттен беріңіз? Сара керек беді, башлаған, тарап шығара керек беді енді. Теге емшақлар таптылар, понимаю, ол қабыл етеді деп, слушай, бітті. Ол, әлхамдулилlah, мына шекер, мәшіт кіріліп тұра мына, мәшіт бар. Мирас болып қала бет, например. Пожалуйста, бұл нам, мәшіт байлық. Ол вода, ол тип вложение, так что анда ничего страшного жоқ. Так что мен сізге сәлемәтлік тілеймін. Рахмет ешқалап шақыруыңыз үшін. Ишансау яшагыз, ишансау ерегіз, құтқылап мәшітке bütün yaşlarını halkını gelip itseniz yemakta oluruz болашақ Allah'ın izniyle. Мәчет 25 жыл дәвамында район халкына ислам динен таратуда, халыкны берләштерүдә, дин нигезләрен өйрәтүдә хезмәт итте. Мәчет төзелешенә өлеш керткән һәркем үз хатирәләре белән уртаклашты. Юбилейларның дәвамлы булуын теләде. وعلى من تبعه بالإحسان إلى يوم الدين اللهم اجمع بيننا بالحكمة والسلامة واحشرنا يوم القيامة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أكبر على طه رسول الله صلاة الله. Шуның белән эфирыбыз ахырына якынлашты. Мин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух, хөрмәтле дин кардәшләр. Салатуллах, саламуллах, аля таха расулилlah. Салатуллах, саламуллах, аля ясин хабибилlah.